Хәерле кич, хөрмәтле дуслар! ТНТВ каналында сезне кайнар сәламлим мин, Ильвина. Шоу-біз тапшыруының командасы бер атна буе армый-талмый сезнең өчен татар эстрадасы йолдызлары турында яңалыклар туплады. Ә мин аларны сезгә түкми-чәчми җиткерергә тырышырмын. Бүгенге тапшыруда Алсу Фазлыева нинди имтиханнар тапшырырга әзерләнә? Алсу Фаракшина ни өчен машина сатып алырга тели? Сөмбел Билалованы Казанга нәрсә тарта? Болар һәм башкалар киләсе сәгатьтә. Башлыйбыз! Еш кына руль артында утырган хатын-кызларны граната тоткан маймыл белән тиңлиләр. Ләкин дөньяның барлык машиналы хатын-кызлары бу чагыштыру белән килешмәсләр. Статистика күрсәткәнчә, хатын-кызлар ир-атларга караганда юлда игътибарлырак йөриләр. Менә тиздән җырчы Алсу Фазлыева да машиналы хатын-кызлар рәтендә булачак. Әлеге вакытта җырчы машина йөртү дәресләрен ала. Өйдә дә, сәхнә артында да юл кагыйдәләрен ятлап йөри. Инде төшләремә керә башладылар ул кагыйдәләр, дип көлде ул. Июнь аенда башланган уку ноябрьдә тәмамланачак. Алсу зур дулкынлану белән имтихан көнен көтә. Әйтеп үтәргә кирәк, махсус машина йөртү таныклыгын алу өчен җырчы узган елны күзләренә операция ясаткан. Начар күргәнгә, табиблар машина йөртергә рөхсәт итмиләр иде. Хәзер, аллабирса, хыялларым чынга ашачак, дип сөйләде җырчы. Алсу имтиханнарны уңышлы биреп, машина йөртү таныклыгын алсын дигән теләктә кала Шоу-без тапшыруының командасы. Күккә очкан тургайларны Сагынып нигә еларга? Янда сандугачлар сайрый, Күңелне юатырга. Уф, та дими, дими, эх, та дими, дими, Яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, Кадерен кирәк белергә. Уф, та дими, дими, эх, та дими, дими, Яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, Гөрләп кирәк яшәргә. Алсу Фазлыева машина йөртү таныклыгын алырга әзерләнеп йөрсә, Алсу Фаракшина машина алырга тели. Танылган пародистка 4 ел буе йөргән Hyundai Solaris машинасын яңарак һәм яхшырак тимератка алыштырмакчы. Әйтеп үтергә кирәк, Алсуның машина йөртү тәҗрибәсе шактый. Ул инде 2009 елдан юллар буйлап җилдерә. Хәзер ул Mazda, Camry яки Honda Accord машинасын алмакчы. Шуңа күрә әлеге вакытта телевизор каршында санап үтелгән маркалы машиналарның хуҗалары утыра икән, сез тимер атыгызны сатырга теләсәгез, Алсу белән элемтәгә керегез. Бәлки киләчәктә нәкъ сезнең машинагызда татар эстрадасының танылган пародисткасы Алсу Фаракшина юллар буйлап җилдерер. Кышлар кайткан чак иде, сулар аккан чак иде, яшьлегебез яз гөледәй чәчәк аткан чак иде, чәчәк аткан чак иде. Каршыма килгән идең, елмаеп көлгән идең, инде таптым гомеремдә югалтмам дигән идең, югалтмам дигән идең. Каршыма килгән идең, елмаеп көлгән идең, Инде таптым гомеремдә югалтмам дигән идең, югалтмам дигән идең. Узган тапшыруларның берсендә без сезгә Мөнир Рахмаев үзенең кием-салым кибетен ачырга тели дип сөйләп узган идек. Кибет ачылышы 2017 елга гына билгеләнгән булса да, җырчы бу өлкәдә актив рәвештә эшләр алып бара. Күптән түгел шәхсән үзенең логотибын тәкъдим иткән җырчы Әлеге логотип астында үзенең беренче эшләнмәләрен булдырды. Иң беренче чиратта, ул, әлбәттә, эшләпәләр. Аларның дизайнын сез җырчының Instagram аккаунтында күрергә мөмкинсез. Һәм бик тиздән Мөнир ир-атлар өчен букчаларны да тәкъдим итмәкче. Букчалар хатын-кызлар өчен генә дигән фикер, миңа калса, дөрес түгел. Минем кебек актив тормыш алып баручылар букчаның кирәклеген аңлыйлар. Ә дөрес дизайнлы букчалар ир-егетнең ирлегенә акцент ясый, диде Мөнир. Әйтерсең лә күзгә карап Хушлаша кебек яшьлек Ә күңелдә булган дәртем 18-дәге кебек. Октябрь инде тәмам. Димәк, елның иң көтелгән вакыйгасы Татар җыры эстрада фестиваленә кадәр ике айдан әзрәк вакыт кала. Быел Татар җыры 17 декабрьдә Пирамида концертлар залында узачак. Фестивальне оештыручылары тамашачыларга онытылмаслык хис-кичерешләр, ташып торган эмоцияләр һәм сюрпризлар әзерлиләр. Татар зыялыларын бер урында җыючы чарадан читтә калмагыз, билетлар алырга ашыгыгыз. Алар инде сатуда. Белешмәләр өчен телефон 596 196. Мин яратам сине, Татарстан, Ал таңнарың өчен яратам. Күк күкрәп, яшен яшьнәп яуган Яңгырларың өчен яратам. Күк күкрәп, яшен яшьнәп яуган Яңгырларың өчен яратам. Татарстан сине яратам. Эстрадабызның былбылы, үз заманында Мәскәүгә күченгән Сөмбел Билалова Казанга кайтырга планлаштыра. Җырчының сүзе буенча, ул Казанда күңел тынычлыгын таба. Кайту теләге бик зур. Әти-әнием, гаиләм сагындыра. Ә актив кеше эшне кайда да таба. Ким дигәндә, йөреп эшләрмен дип торам. Төп яшәү урыным барыбер Казанда күрәм, диде Сөмбел. Иҗатка килгәндә, ул үзен яңа өлкәләрдә сынап карарга тели. Баксаң, җырчының зур хыялы актриса булу, театрда уйнау. Зур театрда булмаса да, ниндидер спектакльдә катнашу теләге бар. Бәлки, телевидениедә дә үземне сынап карармын, дип уртаклашты җырчы. Киләсең дә сагындым дип алласын кочып кына. Ә мин шушы шатлыгымнан йөримен очып кына. Кара әле, кара миңа, яратып кына кара. Сизәсеңме җаныкаем, мәхәббәткә юк ара. Кара әле, кара миңа, яратып кына кара. Сизәсеңме җаныкаем, мәхәббәткә юк ара. Күкрәкләрен иминиятләштереп, татар шоу-бизнесын шаккатырган, иҗат юлын Йолдызлар фабрикасы проектында башлаган Вероника Кузнецованың кияүгә чыгуы хакында без инде Шоу-без тапшыруында сөйләгән идек. Игътибарлы тамашачыбыз безгә Вероника тагын да матурланып, түгәрәкләнеп киткән, әллә ул әни булырга җыенамы дигән сораулар яудырды. Чыннан да җырчы кызның инстаграмына күз салсак, аның сыланып торган күлмәкләрне берникадәр иркенрәк киемнәргә алыштыруын һәм матур гына булып түгәрәкләнеп килүен күрергә мөмкин. Гәрчә Вероника бу хакта комментарийләрдән баш тартса да, ни булса да хәерлегә булсын. Әлеге үзгәрешләрнең әни булу-булмау белән бәйлеме-юкмы икәнен вакыт күрсәтер, без исә яшь гаиләгә мәхәббәт кенә телик. Ишетмим сүзләреңне, күрмим күзләреңне, үзем генә беләм ничекләр түзгәнемне. Дөньяга чакырмадың, тындырма, каптырмадың, чәчәкләр иснәтмәдең, сөям дип тә әйтмәдең, чакырмадың чишмәгә, озатмадың кичәдә, әле инде йөрисең юкка бушка типмәгә. Беләсезме, шоу-без тапшыруын карап барыр өчен тагы нинди сәбәп бар? Бары тик бездә генә клипларның өр-яңалары һәм кайнарлары. Бөтен игътибарыгызны экраннарга юнәлтегез. Бездә премьера! Узган ялларда Эрмитажда Музыкаль десант дискотекасы узды. Дамир Зиннатуллин бу чарадан эксклюзив яңалыклар һәм кайнар репортаж алып кайтты. Иң кызыгын без сезгә җиткерергә ашыгабыз. Рәхим итеп карыйбыз. Сәлам, дуслар! Эрмитажда бүген кызу, чөнки татар эстрадасының артистлары музыкаль десант дискотекасында. Сәхнә арты тормышын әлеге репортажда без сезгә күрсәтербез. Менә Регинаны каршыларга булдык. Ничегрәк э, эмоцияләр, ничегрәк менә кайнар эмоцияләр белән бүлеш әле. Халык шәп, тамаша шәп, бик күңелле, э, эмоцияләр бик күп алдым, бик бик шәп булды, дуслар. Рәхмәт сезгә. Э, Алинә, нинди яңалыкларың бар? Сөйләп җибәр әле. Нишләп ятасың син? Яңа җырлар язам, репертуар өстеннән эшлим, укыйм. Менә. Син язам дисең, син э, ши, э, җырлар, көйләр язасыңмы әллә? Әйе, көйләр язам. Менә э, дүртенче көемне язам алла бирса. Әле пока үземнең көем белән бер генә җыр чыкты, Асыл кошым дигән. Мин аны теге музыкаль десантна җырлаган идем. Шәхси сорау дип әйтәсем килә. Э, йөргән егетең бармы, очраткан егетең бармы? Э, хәзер юк. Ни өчен? Очратмадым. Эльмира, э, син чыгыш ясадың, ничегрәк эмоцияләр, ничек кабул итә халык? Бер нәрсә дә ишетмим. Халык ничек кабул итә дим? Яхшы, Аллага шөкер. Дуслар, Винарис үзе дә зур, группасы да зур, аның янына барып җитер өчен менә мондый матур кызлар яныннан узырга кирәк. Э, Винарис, кайсы кыз синеке? Монда минем кыз юк. Кайчан без синең э, булачак тормыш иптәшең белән танышабыз инде? Алла бирсә, икенче солянкага килгәндә алып килермен. Син әле чыгыш ясамадың, дискотекада чыгыш ясарга син ияләнгәнме, дулкынланасыңмы? Дулкынланам, чөнки мин беренче мәртәбә генә шундый дискотекага катнашам. Нәрсәсеннән куркасың менә? Ул бит инде шулай ук, шул ук чыгыш. Ну, менә залда яшьләр бит. Ну, яшьләрдән куркамдыр инде мин. Бик озаклап күзләреңә Карап торасым килә Йөзләремдә сулышыңны Кабат тоясым килә Ник ул кадәр тилмертәсең Килеп китсәм ни була Кайнар кочагыма алып кабат үпсәм ни була? Ни ул кадәр тилмертәсең, килеп китсәң ни була? Кайнар кочагыма алып кабат үпсәм ни була? Илшат, кайларда югалып йөрдең? Сине соңгы арада әле күргәнем дә юк. Ничек хәлләр, нинди яңалыкларың бар? Сәлам, Дамир, сәлам, хәлләр яхшы. Кайларда дип, э, укуларны бетердек, дипломнар алдык тырыша-тырыша, дипломнарны яздык. Менә хәзер дипломнарны җыешып, дипломнар алдык. Хәзер шул көч белән кереп китәбез хәзер яңадан музыкага. Син яшь кеше буларак дискотекаларда танышканың бармы? Ул э, танышуларны син э, хуплыйсыңмы? Ничек, э, нәрсә әйтә аласың? Бүгенге көндә 23 яшь тула, клубларда бер кайда танышканым юк. Авыр дип булыр дип уйлыйсыңмы? Менә хәзерге мизгелдә сине хәзер таныйлар. Танышып китергә сиңа ничегрәк булыр икән? Ул ничек, смысла танышып китү? Кызлар белән танышып ничек? Белмим, ничек әйтергә. Минемчә авыррак шикелле булыр. Ни өчен? Син бит инде хәзер таныйлар. Менә Илшат Сафин танышсам була дип инде. Белмәй әйтәм, э, үземнең кырыемда сөйгән ярым бар. Ә болай танышуымны, танышуыма каршы. Дөресен генә әйткәндә, э, мин дә күрдем, сөйгән ярың белән бергә йөрдең. Бүгенге э, концертта, репетицияләрдә каян ул, исеме ничек, ничек таныштыгыз? Кызымның пока секрет. Ну, чыгашы Азнакай якларыннан. Танышуым пока секрет әйтмичә торам. Ну, киләчәктә, киләчәктә. Шоу-біз тапшыруында серләр булырга тиеш түгел. Шуңа күрә Илшат, әйдә, әйт әле, исемен булмаса, исемен әйтмәсәң, ничек таныштыгыз? Исеме, исеме э, секрет түгел, исеме Гүзәл. Хәзер бит интернет заманы. Бөтен эш интернетта. Интернетта таныштык. ВКонтакте хәзер беренче урында бит. Шунда таныштык. Татар эстрадасының популярлашып килүче җырчысы, артисты Алимә Сафина чыгыш ясады. Ничегрәк булды? Дулкынландыңмы? Хәзер ничегрәк кәефләр? Аллага шөкер, әйбәт кәефләр. Ну, Дөресен генә әйткәндә, дулкынландым. Ләкин энергетика бик шәп, әйбәт каршы алдылар, Аллага шөкер, миңа бик ошады. Нәкъ менә солянка концертларда, җыелма концертларда, дискотекаларда ул күбрәк сизелә. Яшьләр арасында конкуренция бармы? Син ничегрәк уйлыйсың? Дөресен генә әйткәндә, конкуренция бик көчле дип әйтер идем. Барысы да бик сәләтле, бик уңган, бик тырышлар һәм конкуренция сизелә, әйе. Ләкин үз өстеңнән эшләргә кирәк бит инде һәрбер кешегә дә. Конкуренция булу ул әйбәт. Гомумән, Илназ, синең репертуарда инде халыкчан шундый моңлы җырлар. Яшьләр алдында шундый җырлар белән чыгыш ясарга авыррак түгелме ул? Юк, мин бит әле карт түгел. Шуңа күрә олылар да җырлый әле, без бит әле олылар түгел, әле безнең яшь чак. Җегет чак, сикерә торган чак, дулый торган чак. Ну, хәзер инде халыкка, халык арыды. Шуңа күрә яшәртер өчен, җал иттерер өчен әйбәтрәк җырлар кирәк инде, ничек дип әйтим. Ну, җиңелрәк җырлар, авыр җыр белән хәзер андый җырлар да кирәк. Мин бит инде үзегез беләсез, күбрәк халык җырларын да җырлыйм. Сузып, моңлы итеп. Сузам да мин, туктап та торам, биеп тә китәм шунда. Но бүген әле мондый дискотекаларда бит инде бик йөргән юк. Менә хәзер җырлый башладык. Әлбәттә, рәхәт, э, яшьләр, э, позитив тормыш бара монда. Э, без дә шулар белән кереп китәбез азакта. Яшәреп китәбез ди. Аз яшәреп, әле без яшьләр әле. Музыкаль десант дискотекасын башлап җибәрүче, гастрольгә йөрүче артист Илназ Сафиуллин. Менә шул моментларны искә төшереп җибәр әле. Хәзерге дискотекалардан нәрсәләр белән аерыла? Менә шушы мизгелләрдән ниндирәк хатирәләр, ниндирәк хисләр истә калды? Әлбәттә, теге вакыт бара, дөнья үзгәрә дигәндәй, Ул вакытта артистлар сәхнәгә телефонсыз гына Инстаграмга бер нәрсә төшермичә чыгалар иде. Хәзер инде һәрбер дөнья үзгәрә. Ләкин бөтен нәрсә шул ук. Менә гримеркага керәсең, бөтен нәрсә шул ук. Якынча шул ук кешеләр. Сәлам, Ренат. Сәлам, дустым. Рәхмәт, эретеп яндыра күңелемне, рәхмәт, битараф шәмнәрең. Рәхмәт, тәкъдирең мәхәббәт хәйләседер, ишекләрең ачык, тик серләрең шикле. Рәхәт, җаныңа сәяхәт чарасыдыр. Ахыр чиктә татлы елмаюың бәрәкәт. Кил, кил һәм яңадан рәхмәт. Исемең мәхәббәт җәймәседер. Кабат урый төрә җылы юрганына. Белмәдек, белмәдек Язмыш бүләк иткән тормыш серләре Килмәдең, килмәдең Юл чатында күрдем синең эзләрең. Эльвина параллель рәвештә концертка әзерләнә, сольный концертына әзерләнә, шул ук вакытта чыгышлар ясый. Концерт турында сөйләп җибәр әле, ничегрәк булыр икән, планнарың ниндирәк? Ой, бу грандиоз тамаша булачак ала берсә. Нәрсә әйтәсем килә, мондый концертлар әлегә юк иде. Дөрестән дә, чын татар эстрадасының, гомумән, эстрада нинди булырга тиеш икәнен исбатларга телим мин бу концертта. Хәзерге вакытта көн саен тәүлек дәверендә шушы концерт өстендә эшлибез. Бик кызык булачак. Кызык диюем теге көлке мәсьәләсендә түгел, ә гомумән программасы. Яңа технологияләр, видео, сәхнә бизәлеше. Барыгызны да көтеп калам, килегез. Сезгә ошыячак. Бүген инде яшьләр, бүген шундый драйвовый э, атмосфера дип әйтәсе килә. Сез моңа әзерме? Ничегрәк кабул итерләр дип уйлыйсыз? Әзер, без һәрвакытта әзер. Ну, драйвовый э, дип әйтергә, яшьләр булган җирдә гел драйв булырга тиеш, энергетика булырга тиеш. Әлбәттә, без әзер. Ни өчен дигәндә, без э, тонуста. Тонуста ни өчен дигәндә, безнең ай саен 20-шәр, 25-шәр концерт. Шуңа күрә бу шушы ритмнан чыкмыйча гына э, тагы да сәхнәгә чыгып китү безнең өчен ул эшкә йөргән кебек. Шуңа күрә безнең өчен ниндидер теге яңалык түгел. Әлбәттә, Казан яшьләрен күрәсебез килә. Әле күптән түгел менә тагын бер чарада булдык, яшьләр белән күрешкән идек. Бүген дә яшьләр белән күрешәбез. Шуңа күрә яшьләр белән күрешеп торырга кирәк һәм без үзебезне әле бер дә карт дип тоймыйбыз. Өч балабыз булса да, без һаман яшьләр, гүзәл белән бала-чагалар кебек шулай рәхәтләнеп җырлап йөрибез. Ә менә яшьләргә, сез бит инде 15 елга якын татар эстрадасында, гомумән, яшьләргә ниндирәк киңәшләр бирер идегез? Менә бу авыр шоу-бизнес өлкәсендә калыр өчен, эшләр өчен. Халык белән эшләр өчен иң беренче үз-үзеңне табасы бар, үз җырың булырга тиеш һәм сине яраткан тамашачың була тиеш иң беренче. Һәм без онытмаска тиеш, без халык өчен эшлибез һәм үзеңне югары күтәреп, халыктан зуррак булып, бер-береңне күрмичә, үзеңнән ерак кешеләрне күрмичә йөрергә ярамый. Ромашкалар сөю чәчәге ул, Мәхәббәтне сүзсез аңлата. Мәңге җавап эзли бер сорауга, Яратмыйдыр, бәлки ярата. Мәңге җавап эзли бер сорауга, Яратмыйдыр, бәлки ярата. Ромашкалар өмет чәчәге ул, Кояшлы ак бәхет өләшә. Минем кебек мәхәббәт өчен Соңгы таҗга кадәр көрәшә. Ромашкалар өмет чәчәге ул, Кояшлы ак бәхет өләшә. Минем кебек мәхәббәт өчен Соңгы таҗга кадәр көрәшә. Нәкъ дискотечный җырларда толкны белүче э, Әсхәт Дәбершатыр, э, ничегрәк э, кәефләр әзерме чыгыш ясарга? Исәнмесез, хәерле кич. Менә без бит инде яшьләр шулай бит. Хотя миңа әйтәләр, синең менә паспортыңда зур үскән саен синең музыкалаң яшәрә ди. Шуңа күрә менә монда шундый әйбәт кәеф белән килдем, чөнки монда яшьләр, аларның күңелен күтәрергә, үземнең күңелен күтәрергә, аларга положительный энергия бирергә килдем. Аллага шөкер, бик ошый, бик позитив, бик такой актуальный вечеринка бүгенге көндә. Гомумән, репертуарың инде синең шундый дискотека җырларыннан тора. Халыкчан, моңлы җырлар иҗат итәргә уйлыйсыңмы? Яисә инде менә шулай күңелле, яшьләрчә җырлар гына иҗат итәргә пландамы? Ул беләсеңме, специально мин халык җырлый җырлыйм дип киләсем килми, чөнки минем күңелем шулай, шул шул шушы менә дискотек җырларда. Минем күңелем шулай җырлый. Бүтән җыр җырлый белмим, наверное. Шуңа күрә минем если даже моңсу җырлар да ул дискотечка варианты булачак. Ул самое главное минем өчен смысловой булсын, ә аның баян ниләр, ниләр. Мин не воспитан баян белән, шуңа күрә яшь чактан үстем, нормальный европейский музыка тыңлап, шуңа күрә минем минем карашларым шулай. Может, кемдер мине гафу итсен инде, татар булсам да, но миңа качественный, современный, креативный, модный музыкалар ошый. Әйдә әле искә төшереп җибәр әле хатирәләрне, ничегрәк ул аерыламы хәзерге десант, элеккеге десант? Беләсезме, беренче десантны искә төшергәндә бер 7-8 ел бит менә артка чигенер идем. Ул вакытта әле без яшел, куркып кына чыгабыз, халык күп. Без бит инде авыл малайлары, аны хәзер халыкны Сабантуйда гына күреп өлгергән, өйрәнгән. Чыгасың кылтыр-кылтыр, халык күп. Инде бу дөрестән дә Музыкаль десант ул зур проект һәм менә бүгенге көндә дә без анда чыгыш язубыз. Рәхмәт чакырганнары өчен, чөнки инде безнең теге яшь тә бара, яшьләр инде алмашына. Менә ул вакытта музыкальгә музыкаль десантка килгән кызларга, егетләрнең инде бүгенге көндә бер яисә ике, өч балалары бар. Алар инде балалар үстереп яталар. Әле без монда һаман җырлап йөрибез. Музыкаль десантларның ветераннарының берсе шулай ук Сөмбел. Искә төшереп җибәр әле, ничегрәк, нинди мизгелләр белән истә калды музыкаль десант вакытлары? Нәрсәсе менә кызык иде ул вакытта? Әлбәттә инде ул вакытта яшь вакыт иде. Шулай автобус тулы татар эстрадасының җырчылары, яшь җырчылар. Безнең өчен, минем өчен шәхсән ул ниндидер теге каникул кебек иде, отпуск. Һәм бик кызык үтә иде ул теге районнар, шәһәрләр буенча йөрүләр, дуслашып, бергә ашап шунда. Кайтарыр идеңме менә ул мизгелләрне? Кайтарыр идем. Кайтарыр идем. Хәзер дә әле менә шулай матур иттереп берәр шәһәрләр буйлап Татарстан буенча, бәлки Россия буенча да чыгып китәр идем. Дөресен генә әйткәндә, һәрбер артист белән, һәрбер артист кыз белән дигәндә танышасылары килә егетләрнең, тамашачыларның. Ул вакытта танышалар идеме, хәзер дә килеп исемнәрне, номерларны сорап алалармы? Буламы шундый мизгелләр? Әлбәттә, була инде. Интернет буенча да сораучылар күп, болай да. Ну, ләкин хәзер инде барыбер теге теге вакытта күбрәк иде дип әйтергә була. Хәзер бәлки оялалардыр, куркалардыр. Үскәнбездер диген. Әйе, үскәнбездер. Ә элек номерларыңны бирәйме, таныша идеңме син? Юк, алай итеп танышмый идем. Ә бар идеме менә шундый теге, тан, бик настырныйлар, танышалар, все-таки киләләр яныңа, номерыңны бирмәсәң, артыңнан йөри торганнар бар идеме? Бар иде, мин андыйлардан куркам. Минемчә, егет кешегә дә юк, юк дигән сүзне аңларга тиеш сразу. Киләсең дә сагындым дип Алласын кочып кына. Ә мин шушы шатлыгымнан йөримен очып кына. Кара әле, кара миңа, яратып кына кара. Сизәсеңме, җаныкаем, мәхәббәткә юл бара. Кара әле, кара миңа, яратып кына кара. Сизәсеңме, җаныкаем, мәхәббәткә юл бара. Бүген дискотеканың темасы ак төн, ак киемнән булырга кирәк иде. Син, э, синең гардеробыңда гомумән ак киемнәр бармы? Булдырасыңмы син аларны? Ак киемне э, мин бик яратам. Ул инде минем бәләкәй чактан килгән мәхәббәт. Мин ни өчендер менә ак киемнәрне киергә бик яратам. Э, һәм э, белмим, э, чиста киямме юкмы инде, ул ак киемнәрне еш юырга кирәк бит. Мин үзем теге бик кер юырга яратмыйм, шуңа күрә ак әйберләрне озак кимим һәм алар теге пычрангач озак кына яталар инде юылмыйча. Шуңа күрә теге теге бәлки ешрак күренәмдер мин теге ак булмаган киемнәрдән. Костюмга килгәндә ничегрәк моны сайларга авыр булдымы? Барыбер башка җырчылардан, артистлардан аерылып торырга кирәк. Күбрәк хатын-кызларга, кызларга дигәндә әле. Әйе, әлбәттә. Менә бу костюмны, беләсеңме, Дамир, мин ике атна эзләдем. Чөнки Ай-яй икән. Әйе, ике атна бөтен магазиннарга кереп чыктым. Ак кием бер кая да юк. Беләсеңме, менә көз көне ак кием бер кая да юк. Менә бер магазинда гына менә мондый ак төсле костюм мин таптым, Аллага шөкер. Ә, костюмга килгәндә бүген ап-актан син. Ә, ничегрәк сайладың? Ә, авыр булдымы? Менә кайсы кешеләргә авыррак булды? Сиңа ничегрәк иде? Миңа калса, бик авыр түгел иде миңа бу, бу костюмны сайлау. Җиңел генә сайладым, үземә ошаганны. Киемне сайларга бик авыр ие. Берничә көн эзләдем. Бөтен бөтен җиргә, бөтен магазиннарга барып чыктым бугай инде. Э, күрше бабай дигән җырга нәкъ менә менә бу күлмәк э, килеште, шуңа күрә шуны сайладым. Синең э, стилеңа гомумән менә шундый теге тирән декольте ул ничек туры киләме? Или бу яисә инде бу синең бүген генә шундый киемме? Мондый күлмәк беренче тапкыр киям, миңа кыен мондый күлмәк кигәч теге. Үземнең ни түгел, стиль түгел бу юк. Менә образга килгәндә, э, сиңа менә бу гадәти күренешме? Кыска шундый итәк э, киеп җырлау яисә э, синең башка фикерме? Юк, мин болай киенмим обычно. Просто нәрсә ак нинди әйберем бар гардеробта, шуны кидем инде. И җырым да шундый бит инде, зажигательный, тем более бу дискотека, дискотекага андый кыска юбка кисәң була дип уйлыйм. Без бит яшьләр. Менә сез бүген икегез дә ак киемнән, менә әле сәхнәгә чыкмаган, андагы халыкны күрәчәксез. Ничегрәк уйлыйсыз, халык шулай ук ак киемнән киенеп килгән микән? Яисә инде сезнең э, киңәшләргә, безнең киңәшләргә колак салмаганнар микән? Э, минемчә, э, ак киемнән киенеп килерләр, чөнки менә бүген кибеткә белизна алырга кергән, белизна беткән кибетләрдә, дуслар. Мин ике атна буе отбеливатель эзләп интектем. Бу костюм кап-кара иде. Әле ярый Әбинең саклап торган отбеливателе булган, шуның белән агарттым. Барыбер менә артында ак сары тап калган анын, шуңа күрә артына карамагыз әбринең. Да. Бүгенге музыкаль десант аерылып тора, ул бүген ак төн дип атала. Костюмнарны күрәсеңдер, күп кенә артистлар, күбесе, бөтенесе дип әйтсәк тә була, ак киемнәрдән. Син дә шулай ук. Син моны каян алдың? Әзерләндеңме? Юк, әзерләнергә бик вакыт булмады. Менә. ак свитерым бар иде, шуның өстенә сары пиджак киям дә, бик тә матур күренә. Шулай чыгачакмын сәхнәгә, дуслар. Безнең бит бүген инде ак төн, шуңа күрә без бүген барыбыз да актан. Мин күбесен танымыйм, бөтенесе аппактан йөри. Ә, мин исә ә, костюмнарыма бик җентекләп карыйм. Шуңа күрә менә менә бу эшләнгән әйберләр, алар барысы да кул белән эшләнгән әйберләр заказга. Заказ буенча. Менә шулайрак инде. Һәм концертымда да өр-яңа костюм, костюмнар, барысы да махсус булачак. Бик матур булачак. Эльвина минем кесәмә 500 сум тыгып куйды. Без шуңа күрә аның концертын рекламировать итәбез. Мактыйм әле, мактыйм әле. Дуслар, барлык артистлар ак киемнән, ләкин бер Лилия Хәйруллина гына шундый зәңгәр асыл ташлы шундый костюмнан. Ни өчен син шулай киендең? Дөресен генә әйткәндә, минем бүген оригиналь жанр белән чыгыш ясыйсым булачак. Һәм инде шушы номерны башкару өчен махсус костюм кирәк. Һәм инде ак төстә костюмым булмады, гафу итегез. Бүгенге чыгышыңнан нәрсә көтәсең? Син барыбер бүген оригиналь жанрда чыгыш ясыйсың. Ничек кабул итерләр икән? Мин дөресен генә әйткәндә, бик нык каушыйм, бик нык каушыйм, чөнки минем күптәннән инде чыгыш ясаганым юк бу цирковой номер белән. Һәм инде менә махсус шушы музыкаль десант дискотекасына мин әзерләдем, репетицияләргә күп йөрдем, Инстаграмда күрәсездер инде. Һәм инде бик каушыйм, яхшы килеп чыгыр дип ышанып калам. Эчәр суың булса читтә, сине шулар йөртә. Һавасы да туган җирнең күңел бозын эретә. Мин дә кошлар нәселеннән, ашкынам туган илгә, туган илгә. Сихри тарту көче булган сөекле туган җиргә, туган җиргә. Мин дә кошлар нәселеннән, ашкынам туган илгә, туган илгә. Сихри тарту көче булган сөекле туган җиргә, туган җиргә. Мин дә кошлар нәселеннән, ашкынам туган илгә, туган илгә. Сихри тарту көче булган сөекле туган җиргә, туган җиргә. Тук, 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 микрофон эшли. Микрофон эшли, яхшы, все нормально. Сәхнә артында инде күптәннән йөрисең. Ничек кәефләр, ничек хәлләр, дулкынланасыңмы? Аллага шөкер, юк, дулкынламыйм. Мондый атмосферада дулкынланып булмый. Бөтенесе дуслар, бөтенесе якыннар, яхшы атмосфера. Шулай ук та MTV каналы барса яхшы. Ленар, барысы да ак киемнән киенгәннәр, ләкин син кап-кара киемнән киенеп килгәнсең. Ни өчен? Менә, менә, менә. Менә ак минем, менә ак кием. Син төсләрне аерасыңмы? Бу соры. Күз ачып йомганчы тапшыруыбыз ахырына да җитте. Ләкин моның белән кайнап торган татар эстрадасының яңалыклары бетми. Аларның барысын да сез ТМТV каналының ВКонтакте официаль төркемендә яки официаль сайтында карый аласыз. Ә мин Эльвина сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр пока. Сез туйга әзерләнәсезме? Мейкап ателье визаж һәм стиль студиясе тәкъдим итә. Өч ай буена безнең профессиональ визажист-стилистлар сезне иң мөһим тантанага әзерләргә ярдәм итәчәк. Макияж, прическа, маникюр, педикюр, шугаринг, солярий һәм башкалар. Сез иң матур кәләш булачаксыз. Бу көн сезнең өчен онытылмаслык булсын. Телефоны 226 02 70.